Исәнмісіз, менің есімім Гүлназ Сәфәрова. Сіз реалити шоу форматындағы мен тапшыруын қарайсыз. Біздің тапшыруда барысы да реаль. Реаль кішілер, реаль эмоциялар, реаль язмышлар. Біздің мақсатымыз сізден яңа кіші ясау. Яңа тышы қияфет, ол яңа мақсатлар, яңа тұрмыш, һәм үзіңе яңаша қарау мөмкинлеге деген сүз. Bu da героинясы Илхамия ханым. Ник менә дистәләгән хатлар арасыннан нәкъ аның хатын сайлап алдыксың. Хәзер барысын да үзегез белерсез. Менә без Илхамия ханым янына килеп утырдык. Әйдәгез аның белән таныша башлаганчы башта сезгә досьесын тәкъдим итик. Агадуллина Илхамия Шейхулла кызы 1968 елның 1 майында Яшел Үзән районы Каратман авылында туган. 17 яшендә ятим калган. Гаилә хәле, кияүдә, бер уллары бар. 2010 елда зур юл һәлакәтенә эләгеп, операцияләр кичергән. Хәзерге вакытта Казан Арена стадионында эшли. Илхамия ханым аралашучан, эшчән, тырыш. Чисталыкны ярата һәм соңгы вакытта бик яратып тортлар пешерә. Туганнарын, якыннарын үзе пешергән төрле тәмле тортлар белән сыйлап кына тора. Ни өчен без Илхамия ханымның хатын сайлап алдыксың? Шушы сорауга җавап бирик әле, бик күп хатлар килә, иң мөһиме хатларыгызны тулы итеп языгыз. Менә Илхамия ханымның хатында хәтта еллар белән барысы да язылган иде. Фәләнче елда шул булды, тигәнче елда шул булды. Һәм без аны карап чыкканнан соң сезнең шушы хатыгызны мин фильм карап чыккан кебек булдым. Ничек интернетка укырга килдегез, ничек 17 яшьтә әти-әнисез калдыгыз, аннан соң ничек менә бу авыр тормыш юлына кирип киттегез, аннан соң бу кияүгә чыгу, бала табу, 2010 елда юл һәлакәтенә эләгү, бөтенсе шундый җентекләп язган иде һәм сезне чакырмый мөмкин түгел иде. Илхамия ханым, менә бу барлык язганнарны фильм итеп төшерергә булыр иде. Ләкин иң истә калганы һәм сезнең тормышыгызны икегә бүлгәне нәрсә булды шушы вакыйгалар арасында? Беренчесе шул теге әти белән инем вафат булулары. Ятим калу. Менә алда месеткә уку, ятим балалар арасында кайчан син үзең каласың ятим булып бу дөньяда бер кемең юк. Кемгә сорарга, кемгә артка киткәндә стена булырга тиеш бит, кем булса да ул юк. Бер үзең бу дөньяда кемнән сорарга, кемнән белешергә. Әтисе шундый актив, әнисе актив, кунаклар чакырышып, бергә шундый гөрләшеп, матур яшәп ятканда, шалт алда әти-әнисез калды. Җарый, минем абый бар, энем бар. Әнинең туганнары бик әйбәт. Безнең бүгенге көнгә хәтле бер-беребезне күрешәбез, белешәбез. Әнинең апасы минем малайыма Дәвани. Ул аны Дәвани дип җиртә. Һәр бүген мин дә әнием дим инде бала чактан бер аларда үстем. Мин аның өстендә 9 яшендә калган. Ул минем әни алдында бит инде бурычлы. Ул безне тәрбияли. Бу шул тегән безне тәрбияләүче. Инде ул үзе укытучы, тәрбияче. Әнинең апасы. Шул менә 50 яшь, ул һаман мин аның янында бала. Ул мин кая булдың? Шулай итеп сырый ул минем. Үзегез гаиләдә шулай бит сез гаиләдә тормыш иптәшем бар, Рафаэл. Ул башкорт җегете. Башкорт җегете дип әтисе башкорт, Башкириядан, Дүртелидән. Алар тоже гаиләдә 3 бала, ул типчик бала. Безнең танышуларыбыз тоже сез әйтмешле сериал, кино шикелле, беләсезме? Мин алдан Степан Халтурин теге җиләк җимеш кибетендә эшлидем. Әни эшлидер ул кибеттә. Безнең кибетебездән юк әйбер. Мин киттем инде, минем абыйның малае бар инде, бик яратам инде бүген хәтле инде. Шул аңа күчтән алам дип чыгып киткәнем. Шул теге кибетче киемнәре белән инде ул апрель заманысында. Шуннан соң бу мине күргән шунда. Бу мине карап алганда шулай итеп, бу аңлаган, что мин сатучы. Давай мине бөтен шул җанда булган кибетләрдә карап эзләп җиргән бу. Тапкан. Киләдә әйбер ала, бу миннән миңа уйлап та тормыйм. Шундан соң безнең общий знакомыйбыз табылды. Ул общий знакомыйбыз инде, шуннан соң Илхамия апа мин авылга кайтам, кыяр бирәле, теге бирә, шул тиз генә җибәрәм мин моны. Шундан соң әйтте, үтеп баралар инде. Сәлам Илхамия апа, китте барда. Шундан соң әйтте, син каян беләсең, шулай ди. Таныштыралым яның артыннан да инде бер елдан җирим ди, мин белән ни сөйләшми, ни итми ди бу. Шуннан соң бу үтеп барам. Илхамия ди, син белән бер җегет танышасы килә ди. Мен әйтәм, миңа беркем дә, мин бит бу озын бит инде, җабык кына зыгынайын. Миңа беркем дә, мин үзем җегетләрдән ялам танышырга, сөйләшергә. Шуннан соң мен беркем дә кирәкми, әйтәм, син бар ишин минем ди. Шуннан соң бу тагын
отбой бұл малайға. Шул инде жей өтіп кетті, жаңа ел алдынан бұл жігітке керек ебір болған барасы болған Владивостокқа. Келділер де енді, мінәді екеулешіп келіп кірділер де енді. Шондан соң башқа еске келіп түшті. Бушыл екен деп ем? Аха, шондан соң мен тоже хайтерлам еттім. Келелім еттім жаныма деп тігіз үндісіне ендім еттім. Ислам келелім еттім, бәрінгі тәсі бар деген болам бункерда келметтім. Шуша мен жігітім, еттім деген буыңын алып келдің, алдың алып келмедім. Соқыр көзіле болса да көріп алдым. Ошады, еме? Бірім сізден көрсеңіз зәңгер көзіле. Қап-қара қашылы, қара шешілі, енді кірпетлерімнің башқұрт, смесь, әтасы татар, әнесі башқұртқа. Шондай түгерек бетілі, матыр. Бәркім бұғын кеңе қатыда яратамдыр мен яны. Міне аннан да матыр еркірген жоқ мен бұтын яны. Бұлай селеген ешкен жоқ, аннан да матыр еркірген, шынды матыр. Олығыз кімге ашаған? Олым екімізге де ашаған. Менің шекелбек матур. Ұзын бойлы енді, характер әтесінікі. Тән гәудәсі мен шекелі енді, міне тоже ұзын бойлы, яшіл көзлі, чеші светлырақ енді, міне Илхамия ханым, мында барысы да яқшы еме, матур яқшы, ир артығыздан ерген, бірге болғансыз балалар. Міне бұл 2010 елғаны еске түшірі gəlейме? Ауыр момент, шынды тұрмышығызны икіге білген момент. Міне ол мен біз иптәшім білән перевозка білән занималымыз. Перевозкалар алып қайтып сату білән, сатып алабыз, сату білән, шынды оптовый бірлер білән сат. Мен машина білән туылейм енді, бәлекей машина білән ем. Шул барғанда, как раз үшінші дамбына, дополнительный бар бет, шундай кіскіні енді ол, біз енді тұқтап, істе КамАЗ енді бүксават етіп мініп бара. Біз тұқтап әкіріңіне барыз, арттан машина, мен қорап тұрам, мен кізгіден выжылдатып көтіме келді де, бәрілді. Компрессионный перелом позвоночник болды енді. Просто менің... Позвоночник әлі ярыншық ере аласыз, нешік аяғызға басқансыз, позвоночник бек қорқын шай бербейді. Анда біргіне сантиметр асқа түшіп кетсе де дұрыс ұлындасын маса бітмеген сөзбет. Сен мәңгілі ғарып боласың, шулай боласың деген болдылар енді. Менің шол тегі әйбір көтеріп жүріп, сатуда енді, шол тегі мышсыларым бек нық болған. Шол менің тегі мышсыларым мені тұтқан енді. Бик тимерді менің, 5-6 ел бек қат тимерді менде. Шол жары әліміне шол инвалиднестер берділер. Бай көңілсеніп жүрсәң, дүнияда көңілсіз бола. Шундай матур дүнияда неше көңілсізім жүріп бола енді. Міне кішіге міне даже міне шундай көңілсізініп көрсеткеш, кішіге сеңа тоже в ответ көңілсіз көрсетті. Молодсыз, Илхамия ханым. Мен сіздің 100% келішем, сен нешік кішілерге қарайсың, бұл дүнияға қарайсың, дүниеда сеңа нақ шулай жауап бере. Мен айтар, барысы нашар деп жерлер қай бір кішілер. Сен башта қашыларыңны көтер, еме? Башта елмай әзірек башыңны көтер, һәм сеңа шулай жауап берілер деп айтасы келе. Мен шылапта сізге қарап тұрам, сұресі келе, қойсы жүр инвалидсың мұнда дейім. Теге елмайып отырасыз, күліп отырасыз, ирім шындай матыр деп мақтап отырасыз. Міне ішімде тоже міне айтайым, біздің іште 73 кіші, 2 кіші. Бір өзім қатын қыз. Аларсын ауызыңызға ғана қарап тұралар? Мен аларын бір тұздырып татап берем. Сіз бетінде қазір матур болып, іргеңа болып, кәтті болып, елмайып келіп отырға тиірсіз. Тәк мұнда, егітлер деп 70 кішіге, еме? Нешләті біз шешіні? Қариға әлінді, нәрсәнді? Түрлі хәллерді болды бұл біздің. Оққадай бұялы біттім. Қыз қорды да. Мен шешінің түсі ұшыл қора түгіл. Бүтін кіші қораға бұяп қылая бетелі, олыра қатын қысылар қораға бұйырға еретарында. Қора түгіл. Жоқ, қора түбейтім түгіл, мә шушынды ені түсінде. Сіздің қошыларығыз бек матырсып қанала, өзігізнеке бұл ешті. Олар бар, олар ясап қана қойылмаға. Менің бір проблемам, міне бұл көстіплерімдегі нелерімінде шол. Қайсы вақта міне контактный линзаларда кейіп жүресі келе. Мені уже метем бұл, менің метод уже имидж көзі кейіп жүрем. Имидж мен бұл көзілегіз шамай. Сіз мұны солдығыз мұны, сіз ғымы екінші кішіге ейләндіңіз. Бұл неше сым диоптресі? Минус 2,5. Жоқ енді. Жоқ, мен көзіксізді жүресім келе қайсы вақта. Міне көз қабақлары, менің аллергический, шул көз қабақларымды шышып шыға. Енді шышмәген бірнесі шышмәген. Смедінен соң болған енді әлбетті. Міне бір көз түбінде міне шушы қара болып тұрған үшін, міне нешіктері ялы бірақ жүрейм. Міне қайсы вақта... Мақсус патчылар бар, сіз білесің бұл тұрыда? Міне ішке барыр алдына 15 минутқа ғана патч қойып тұрды, қыз еме? Міне бұл проблеміңіз жоқ қашыға шақ. Менің жоқ, менің бет алдында шақырда тұрды. Біз бар бет.
Менә бит шуңа күрә килдем. Менә бездә бүген сорыйсыз. Бүген косметологтан сорыйсыз, нәрсә ябыштырыйм дип. Бүген чәчтән сорыйсыз, нәрсә ничек эшлим дип. Бүген бөтенсен сорап кайтып киттегез. Обязательно. Киләм, потому что сорарга кешем юк. Алда менә малайлар белән үстем. Аннан соң инде иптәшемгә кияүгә чыккач әйтте, мин сиңа и подруга, я тебе и муж, я тебе и папа диде. Всё. Молодец кеше икән, Менә шундый. Читкә җибәрмәгән бу сезне бер кая да подружкалар белән йөргән. Зря жыл жарым җирмәгән аттан. Илхамия апаны без күзлек белән калдырырбызмы? Күзлексез калдырырбызмы? Нәрсә эшләрбез? Сез барлык үзгәреш этапларын дуслар күзәтеп тора аласыз. Бу мин тапшыру Яңа гасыр телеканалында без үзгәреш этапларын башлап җибәрәбез. Илхамия ханым, әлегә киеп торыгыз, аннан соң салдырырбыз. Киттек безнең белән. Киттек. Мин тапшыруның барлык үзгәреш этаплары профессиональ салоннарда уза. Хәзерге вакытта без Илхамия ханымны Diamond Style матурлык салонына алып килдек. Һәм биредә инде алар Шеш Хавас Илназ Кадыров белән эшне башлап җибәргәннәр. Әйдәгез яннарына, нәрсә эшлиләр икән. Сәлам Илназ. Сәлам Илназ. Ничек хәлләрең? Әйбәт, Аллага шөкер. Яратам да инде шушы Илназны. Теләсә кайсы стресслы очракларда аңа карыйсың да тегә нәрсәдер булганда һәм тынычланасың. Күңел күтәрелә. Барысы да яхшы икән диген. Аллага шөкер. Шуңа күрә нәрсә ишелә нәрсәдер килеп чыкмый. Барыбер Илназга барыбер. Илназ үзенең энергетикасы белән безне тынычландыра ала. Илназ килеп утырды, Илхамия ханым. Нәрсә диерсең? Илхамия ханым бик шундый теге позитив кеше, шунда аннан яшәү рухы сирпелеп тора. Бүген безгә эшләргә дә күңелле булачак. Һәм син сиздеңме ул шундый уйный торган хатын шундый. Мин менә шундый булырга телим дип уйлап торам. Нишләтергә телисез, шуңа риза диде. Әгәр дә инде монда пеләшкә кырып, берәр төрле парик кидертеп куйсак та ул риза. Илхамия ханымның монда 99% ак чәч, шол чәч. Чыга башлаган, әйме? Һәм дә уларны менә шундый теге каралтып буй, менә монда пигмент өстенә пигмент эләккән инде менә карала башлаган, монда очта башка төс кибеп киткән. Тулайым алганда чәче капкара түгел һәм шуны шатландыра. Шуңа күрә безгә барыбер әзрәк, ачыграк төскә буярга кирәк. Чөнки ак чәчләр безгә инде бер 2 атнадан, 3 атнадан күренә башлый. Менә мондый төс булган очракта бигрәк тә ул күзгә бәрелеп шикрәйеп тора, әйме? Шуңа күрә безгә әз генә менә моны юарга кирәк, теге артык блонд ясарга кирәкмәстер дә. Узынлыгы артык узын. Һәм күрәсең менә монда теге ахыры бүдрәләнеп менә бу катланып киткән инде. Учлары икеләнә, алар инде теге мунчалага әйләнә башлаган, әйме? Менә икеләнәләр алар, курып киткәннәр. Шуңа күрә монда инде бер яртысын кисеп алсак, бер нинди дә теге куркынышы юк. Бигрәк тә үзгәрергә әзер булганда. Мин сезгә уңышлар телим. Һәрбер этапны, әлбәттә, Илназ комментарий биреп, сезгә барысын да аңлата барыр. Уңышлар. Рәхмәт Гөлназ. Кадерле дуслар, Илхамия ханымның әлеге төсен чыгару өлешенә керешәбез. Мин инде моны үземнең яраткан алымнарымның берсе классик милирование ярдәмендә башкарам. Күзәтегез, ул бигрәк тә шушы ак чәчләр булган очракта менә шушы милирование алымы белән эшләү бик кулай, отышлы күренә, чөнки ак чәчләр үскәндә алар теге әйтеп узганча инде күзгә бик шикрәйеп тормыйлар. Үзегез күзәтеп барыгыз, эшне башлыйбыз. Хәзерге вакытта безнең осталарыбыз үз эшләре белән мәшгуль булган моментта без бер сорауга ачыклык кертеп алыйк әле. Хәтерлисезме, тапшыруларның берсендә безгә Чулпан исемле героиня килгән иде. Һәм ул үзенең тормышы турында сөйләде, һәм әтисе турында да әйтеп алды. Ул көнләшеп инде белмим. Шулай килеп чыкты инде. Һаман тавыш иде инде.
Мәктәптә укыганда да һаман өйдә ничек булыр икән дип инде тора идек инде. Үйдә демәк шундый киеренке ситуация. Һаман шулай иде инде. Әлеге тапшырдан соң безгә бик зур хат килеп төште һәм әлеге хат Чулпанның күршеләреннән. Безгә килгән хатта Чулпанның әтисе Рөстәм бөтенләй икенче төрле кеше итеп тасвирлана. Эчми торган, өен чисталыкта саклый торган, гөлләр үстерә һәм балаларын кайгырта торган кеше дип язган аның турында күршеләре. Шуңа күрә тапшыруда Чулпан әйткән сүзләргә әрнеп, алар безгә җыелышып хат язып җибәрергә булган. Кемнәр хаклы да, кемнең сүзе ялган икәне безгә мәгълүм түгел. Безнең тапшыру редакциясе беркем ягына да басмый. Безнең максат кеше арасындагы мөнәсәбәтләргә ачыклык кертүдән гыйбарәт түгел. Безнең максат бүтәндә кешенең тышкы кыяфәтен, имиджын үзгәртүдә. Бу хатны күрдек, ишеттек һәм Аксу халкы исеменнән Сатыйга апа язып җибәргән әлеге мәгълүматны шулай ук эфирга чыгарды. Инде киттек, героиняларыбызны карап килик. Алар нишләп ята икән? Милирование алымының шундый уңай яклары бар. Беренчедән, бүтән чәчләр дә стресс кичерми, ягъни барлык чәчләрне дә порошок ярдәмендә юарга кирәкми. Бу инде чәчнең бер өлеше сәламәт, исән кала дигән сүз. Һәм дә инде юылган чәчләргә дә теге без артык зыян китерергә тырышмадык. Икенчедән, төс юылганда буяу төсе тизрәк юылып төшә. Ләкин шул очракта да менә шушы караңгы чәчләр әлеге агартылган чәчләргә саргайырга бик нык ирек бирми, һәм дә төс матур булып, камил дәрәҗәдә сакланып кала. Өченчедән, менә шушы милирование алымы ул төрле төсләр бирә безгә. Менә ул шуның белән дә бай күренә, матур күренә. Кешенең тышкы кыяфәтен бизәп, күркәмләндереп җибәрә. Biz икенче процедурага килеп җиттек. Бу кыры массаж дип атала, Илхамия ханым. Бу аква капсулага кирип ятасыз. Капкачы каплана, ләкин курыкмагыз, башыгыз монда кала сезнең. Сез безнең белән сөйләшеп ята алачаксыз. Монда төрле режимнар сайлана һәм сезгә шундый релакс массаж ясалачак. Менә нәрсәгә барып җитте техника, кирип ятыгыз, әйдәгез. Аякны салырга кирәк булыр, киемне салырга кирәкми. Аллага тапшырып, әкрен генә кирип ятыгыз. Менә монда башны куярга кирәк. Илхамия апа нәрсәләр тойганын инде шушы аква капсулдан чыкканнан соң силәр без әлегә барысын да күзәтеп тора алабыз. Әйдәгез карыйбыз. Дуслар, күреп торасыз, Илхамия ханымның колагында колакчалар, ягъни наушниклар һәм хәзер анда релакс, тынычландыра торган музыка бара. Булар барысы да Илхамия ханым клиент мондагы тавышларны ишетмәсен һәм рәхәтләнеп ял итсен өчен эшләнеләр. Аква капсулада ясала торган кыры массаж иң яхшы массажларның берсе булып санала. Әлеге массаж түрі махсус су үткәрми торган тукымы аркылы ясала. Ягъни суның төрле яктан сиптерүе сезнең тирегезгә барып җитми. Аның көче тәэсир итә дигәнне аңлата. Мондый массаж кешенең халәтен яхшырта, матдәләр алмашын нормага китерә, арыганлыкны бетерә, стресслардан арындыра һәм 1 минут эчендә 50 кал яндырыла. Ягъни мондый массаж ярдәмендә хатын-кызлар әле ябуга да ала дигән сүз. Ну ничек хәефләр? Ой, бик әйбәт. Белка белән стрелка шикелле космоска барып кайткан шикелле булды бу. Ошадымы массаж? Бик әйбәт. Әйдәгез Бик чыгыгыз. ошады бу миңа. Чыгыгыз. Açabızmı? Илхамия ханым, карагыз үзегезгә.
Көзлегімні бейді Көзлекне міне. Ор емелі Қараңыз. Bu точно мен. Bu direktor xатын bu. Bu точно мен дұрыс айттыңыз әйе. Bu директор хаты. Bu мен болған бұл. Bu bütün Qozon Arena'nı oyoqqa bastıracaq hozir. Söyledi. İşte var o. Мен КПП арқылы кіріп келер қажет деген скажет. Что такое? Шешні сен қаршын жейіп жүрмейбіз ярайма? Шешні міне бұла ертәбіз. Идеал ұзынлық сөзінің іші міне минус 13 сантиметрін алып аттық, һәм міне идеал ұзынлық қалды. Іштегіне жиіп жүрей аласыз, ләкин урамда тұзғытып жүрегіз. Нешік сізге? Bu командир қатын болдығы сіз ғымме бұлай басып қойдығыз, еме? Bu indi бик күп нұқталар білән идарә итүче генераль директор. Менің не үшін білесің, істеп етесім келе башлады. Исәміз ғафу еттіңіз дейсіз келе. Исәміз ғафу еттіңіз, біз қозғалабыз ма deyip. Егетлер қызлар біз кеттік едегіз қалдырып, хата күзлікте келіше башлады мында, еме? Қалдырып біз Илхамия ханымның күзгі янында өзіне қарасын, әйленсін, күзлігізін салып та қарағыз, кейіп та қарағыз. Анан соң біз сәуде өзегіне кетіріп zonda біздің де стилистіміз Линиза Черскова күтіп тұра, ол енді 3 образ әзірлеген. Donald Trump kiyim turunda biləsiz нәрсә деген. Bir гади кагыйдәне исегездә калдырыгыз. Нинди эштә эшлисегез килә, шундый кием киегез деген. Без дә үзебезнең героинябызны бүген затлы, стильле, матур итеп киендеребез. Һәм бу эштә безнең стилистыбыз Линиза Черскова оста. Илхамия өчен мин 3 образ сайладым. Хәзер без беренче образны күрә алабыз. Безнең монда плисе итек һәм шундый ачык төсләр. Һәм бу образны шундый чәчәкле принтта жакет боятып тора. Илхамиянең икенче образ спортчик стилендә. Мин шалбар һәм уңайлы жилет сайладым. Иң мөһиме ул бу стилдә һәм бу киемдә үзен бик комфортлы хис итә. Һәм дуслар, Илхамия ханымның 3-нче образында тәкъдим итәбез сезгә. Супер. Бу безнең күлмәк шундый коктейльный. Бәлки ул икенче аяк киемен кисә, лоферлар. Ул һәр көнлек күлмәк була. Илхамия ханым, сіз шынды затлы, шынды матур, завод директорына ашап кеттігіз. Завод. Нинди завод? Нинди завод. Білмейм, Süt комбинаты. Чөнки süt комбинатының эмблемасында шундый төс бар. Ул безгә килеп кергәндә, шундый теге мәхәббәт гәүдәле, шундый җирне җимерердәй ажгырып торган бер ханым иде, әйме? Ләкин менә бу образдан мин күрәм, Илхамия ханым ул шуның кадәрле нәфисләнеп китте, әйме? Менә шушы төсләре, шушы күлмәгенең төсе, чәч төсе, әйме? Һәм аның ятып торышы аңа шундый күркәмлелек өсте. Ул чыннан да менә шундый мәхәббәтле хатын-кызга әйләнде. Илхамия ханым, менә бу чәчәкләрне безнең командадан кабул итеп алыгыз. Сезнең образыгызга төс кертеп җибәрсен. Бик рәхмәт сезгә. Мин бик рәхмәт сезгә. Андан иң беренче әйтәсем килә чакырганыгыз өчен, шундый матур итеп киендергәнлегегез өчен, шундый матур стиль ясаган асырсың, нас чәчемне матурлаган өчен бик зур рәхмәт. Менә тынычландым инде. Әйтәм, ушамады дип менә йөрәгем авыртып тора монда. Рәхмәт әйтәсем килә минем туганнарыма, абыйыма, энеме, иптәшемә, бергә торганнарыбызга барысына да рәхмәт. Эштәге директорларыма да рәхмәт әйтәсем килә минем эштә чыдаганнарыма.
Yala başladı değil mi? İlhamiye xanım, en mühimi özünüzün xatın qız ikənliyinizi unutmayın. Siz malades, siz küp ağırlıqlar aşağı uzğansınız değil mi? Siz şunda ettik bir ağırlıqlar aldığında da baş yiyip qalatıran kişi değil. Alğa barasız. O yaxtan süper. Lakin mənə bu xatın qız yumşaqlığını da qaldıra biliriz, yarayımı? Mənə bu külməklər bilən, nəzgənəgən, değil mi? Tüflilər bilən, qaydır yılmayıb, külüb bu yumşaqlıq şulay xatın qızğa yaşarga күш бирә. Без көчсезлек дип уйлыйбыз аны, ләкин менә бу йомшаклык ул киресенчә хатын кызга юл ача. Рәхмәт сезгә. Уңышлар сезгә. Бик шат булдык. Бер командада бүген көн дәвамында эшләдек, бергә булдык. Дуслар, мин Гөлнар Сәфәрова һәм чын профессионаллар командасы Лениза, Илназ, Диләрә, без сезнең белән сау булашабыз. Сезгә бар тик уңышлар телибез. Уңышлар телибез, саулык, сәламәтлек. Сау булыгыз.